Уларның яшәү рәвеше иң яхшыһы, юлы иң тураһы, холык-фигыле күркәм, саф. Ислам галиме Имам Әл-Газали. Әл-Мисақтан башкорт иле әүлияләр төяге булган. Быны һәр төбәктә, күп авылда булган әүлия каберләре, таудары, таштары, чишмәләре дәлилләй. Һәрбер авылыбызда тиерлек изге йәндәргә бәйле фәһемле һәм матур тарих бар. Әүлия гарәпсенән изге дип тәрҗемә ителә. Нәфсеһен еңеп, рухи дөньяһын, яшәү рәвешен гыйбадәткә, камиллашуга, Аллаһты искә алуга багышлаган кеше. Шулай ук исламдың асык һәм яшерен гыйлеменә ия булу дәрәҗәһенә ирешкән кеше. Әүлия иң әүвәл дингә өндәүсе. Ихлас гыйбадәте, йылы мөгамәләһе, йомшаклыгы менән барыһына ла матур үрнәк булып тора. Халык шуны элек-электән белеп, Аллаһтың яраткан кулдары әүлияләргә күрһәткән ихтирамның кадерен һәм әһәмиятен бик һәйбәт аңлаган. Әүлияләр улар Аллаһ Тәгаләнең яраткан кулдары, был тормышта ук Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ынтылган һәм ризалыгына өлгәшкән шәхестәр. Уларның күңелләре йомшак, ихлас булгандар. Улар бүтән яктан да камил инсан булып торгандар бит инде, имандары камил булган. Бадан Башкортстанда әүлияләр электән күп булган. Без буны бит инде бик күп сыганактардан, китаптардан беләбез. Мәсәлән, Ризаетдин Фәхриддинов бу хакта язып калдырган Башкортстанда таралган әүлияләр турында, Мурат Рәмзийдин китапларында, Тәлфиқ әл-Әхбар китабында Нақшбәндия тарикатында торган әүлияләрнең исемлеге бирелгән бит инде. Һәм шулай ук Гали Сокырый китабында язып калдырган безнең мондагы Урал, Волга буендагы шул Нақшбәндия тарикатында торган әүлияләр хакында. Хозур Учалы төбәгендә изге урындарның исәбе һаны юк. Иске Байрамгол авылы янындагы бөек тау түбәһендә әүлия ерләнгән. Кабер ташындагы мәгълүмат буенча һижри ел язмаһы 651 елга карай. Дип Учалы тарихын ныклап өйрәнүче укытучы Фәнур Шаһиев. Тау башында каберлектәге ташта язылган. Монда Шейх Мухаммад Рамазан аль-Уш ерләнгән дип. Ул 651 һижри елда күмелгән. Ул Ош калаһынан булган. Һәм ул Берки хан вакытында яшәгән. Һәм тагыла нимәһе кызык, ул язу ана күлдәге булган утрауларның контурын кабатлап тора. 651 хандары. Шулай ук Ош калаһынан бул әүлия, шул суфи булган, шул килгән. Тагыла вот әйтернем суфиларды, күп суфилар бул якка килеп йөргәннәр. Ни өчен тау башында күмелгән? Чөнки башкортларда элек-электән тау башында статуслы кешеләрне күмгәннәр. Нихәттән статус югары, шуныңса кабер биегрәк булырга тиеш булган. Тарихчыларның фикере буенча, ислам дине Урал Идел буена, Башкортстан yerine 7-8 буаттарда ук үтеп инә башлаган. Хуңрак Урта Азия ягыннан килгән һәм халкыбызның рухына, күңеленә якын тарикат, суфыйсылык юлаша ныгынган. Ошо дин таратучыларның береһе Әбу Ханифа мәзһәбенә караган суфый тарикат әһле. Учалы yerендә һуңгы төягын тапкан Мөхәммәд Рамазан әүлия була. Суфыйсылык исламда кешене бозыклыктан һәм рухи яктан тәрбияләүгә юнәлтелгән эшләрне үз исенә алган дини тәгълимат. Ябай мусулман бер касанда әле кайда ер ситендә яшәгән башкортларга килеп йөрмәс ине. Суфыйлар ислам динен таратыр өчен һәм дөрес юлды күрсәтер өчен башкортларга килгәннәр. Ислам динен таратканнар. Ислам кагыйдәләрен өйрәткәннәр. Һәм шулар аркасында бездә ислам динен таралган һәм шул ислам динен тараткан кешеләр күбенсә әүлия дип исәпләнеп һәм безнең ерләрдә, безнең районда, безнең авылларда күмелгән дип исәпләргә мөмкин. Халык яратып Мөхәммәд Рамазанның сыгышына басым яһап, ер-һыу атамаларын Ош калаһы исеменә охшатып, Әвеш авылы, Әвеш күл, Әвеш тау дип атай башлаган. Изге бәндә булган ердә хикмәт бар. Күпмеләр вакыт үткәч, тау итәгенән шифалы чишмә агып сыга. Әүлия чишмәһе апрель башыннан май азагына тиклем сыга ла, азак һавы бетә.
Хак мусулмандар ошында килеп һауһынын кандыра. Изге әүлияне иҫкә алып, Аллаһ Тәғәләгә дуға ҡыла, рухын яңырта һәм шифа таба. Күнәкешләр монда килеп даулангандар бар. Күбеһенсә күҙҙәрен шул һыу менән даулагандар, күҙҙәренә шул сылатып яки һыу һалгандар, йыуырға тырышҡандар. Икенсенән, ас ҡарынға был һыуҙы эсергә тырышалар, таң менән әҙәп кенә, яйҙап кенә, ҡалаҡтап тигәндәй уяныу менән эсәләр ҙә, һәм ана шул ашҡаҙан ауырыуҙар бөткән ҡайбер кешеләрҙең мында йәйәү килергә тырышҡандар, килер алдынан урада тотҡандар, юлда туҡтап, ваҡыты менән аяттар уҡығандар, доғалар уҡығандар һәм теләк теләгәндәр. Тауға ала менгәндә теләк теләп, аҙаҡтан менгәс кенә һыуҙы алып, самалап ҡына, әҙәп кенә шулай алырға тырышҡандар.